Мәгариф кенә кешене кеше итә, дип ышанган гыйбәрә авторы Алман фәлсәфәчесе Иммануил Кант. Һич шиксез, мәгариф һәрберебезнең тормышында да зур роль уйный, әмма шулай да дөнья өйрәнеп бетергесез, шиксез һәм мавыктыргыч. Исәнмесез, эфирда белем дөньясы. Алдагы минутларда. Һөнәри камилләшү, иң яхшы керамистлар, зәркәнчеләр материалларны нәфис эшкәртүчеләрне кайда әзерлиләр? Намусыңны яшьли сакла, Татарстан яшь армиячеләре нинди була? Ел баласы, Times журналы әлеге номинацияны кемгә биргән? Татарстанда яшь профессионаллар төбәк чемпионатының беренче 3 этабы җиңүчеләрен бүләкләү һәм чемпионатның ябылу тантанасы узды. Бу юлы бәйге 238 номинация буенча узды. Чарада 3500-дән артык конкурсан һәм белгеч катнашты. Киләсе елның язында төбәк чемпионатында җиңүчеләр ярым финалда көч сынашачак. Алга таба инде иң-иңнәре җәен Өфөдә узачак World Skills финалында катнашачак. Иҗади компетенцияләр буенча бәйгеләрнең бер өлеше Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумында узды. Техникум студентлары шулай һөнәри керамика һәм зәркәнчелек номинацияләрендә җиңүчеләр һәм призерлар булдылар. Әйтеп үтәргә кирәк, урта һөнәри белем бирү йорты студентларының берсе Обилимпикс ил күләм чемпионаты призеры исеменә лаек булды. Уку йортының мөгаллимнәре һәм остазларының олы хезмәтен дә зәркәнче һөнәре белән чагыштырып була. Алар инде берничә буын үз хезмәт осталарын, чын җиңүчеләрне укытып һәм тәрбияләп чыгарган. Без сезне республикабызның иң яхшы уку йортлары белән таныштыруны дәвам итәбез. Хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумына экскурсия уздырыр. Күп милләтле Татарстан үзенең традицион һөнәрләре белән дан тота. Алтын тегү, күн мозаикасы, милли чигү, бизәкле аяк киеме ясау, туку, киез ясау, агач кисү, түгәрәк үрү, зәркәнчелек, керамика. Традицион һөнәрләр буыннан буынга күчә, яңа шәхси формалар һәм төсмерләр белән баетыла. Буларның барысына да Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумында өйрәтәләр. Практикуюсь в ювелирном деле. Ювелир эшендә яхшы практика кирәк. Зәркән эшләреннән тыш бездә дә гранты бар. Күп булмаган, әмма шактый тирән курс. Әзерлектә мин бары тик зәркән эше белән генә шөгыльләнәм. Бу әзерлеккә сызымнарны өйрәнү керә. Алга таба инде пластиннардан, торбалардан материаллар әзерләү башлана. Техникумның төп миссиясе халык сәнгать кәсепләрен һәм һөнәрләрен өйрәнү, саклау һәм үстерү, матди мәдәниятның халык традицияләрен яңарту, квалификацияле эшчеләр һәм урта буын белгечләре әзерләү. Эшләү дәверендә техникум илебез өчен бик кирәкле 11 меңнән артык югары квалификацияле белгеч әзерләгән. Чыгарылыш сыйныф укучылары Татарстан Республикасының башка шәһәрләре һәм районнары предприятиеләрендә уңышлы эшлиләр. Шәхси эшмәкәрлек эшчәнлеге белән шөгыльләнәләр, һөнәри биеклекләргә Монда укырга кергәч, мин рәсемнәр ясарга тагын да яраттым, чөнки монда кызык приметлар кергән безгә. Техникумда һөнәрләр һәм белгечлекләр исемлеге бихисап. Зәркәнче, агачтан сәнгать эшләнмәләре җитештерүче, керамикадан сәнгать эшләнмәләре җитештерүче, сәнгать рәсмиләштерү эшләрен башкаручы, яңа дизайнер, балалар һәм халык һөнәрләре, костюм буенча рәссам, тегүче, чигүче һәм башкалар. Я в данный момент делаю накосники. Мин хәзерге вакытта чулпылар ясыйм. Бу шәш өчен бизәнү әйберләре. Аларны латуниядән ясыйм. Хәзер мин аларның формасын ясадым. Алар бер үк төрле булсын өчен. Мин инде 2 кул эшләнмәләре ясадым. Иҗади эшчәнлекне яратам. Паралар кайчак җитми дә кала. Бетмәсен, озаграк барсын иде дип телим. Техникумның ирешкән уңышлары санап бетергесез. Татарстан Рәсәй күләм генә түгел, чит төбәкләрдә дә алар беренче. Менә бүген дә без алар белән конкурсларга әзерләнгән вакытта аралаштык. Наша задача будет. Безнең бурыч эшләнмәләр ясау булачак. Ул берничә модульгә бүленә. Һәр модуль өчен бер көн һәм билгеле бер сәгать бирелә. Аннары бәяләнә. Хәзер без аерым өлешләр, аерым элементлар белән эшлибез. Техникумда 300-дән артык бала укый. Ел саен World Skills яшь профессионаллар конкурсында катнашып, җиңү яулыйлар. Техникумда күп кенә федераль проектлар тормышка ашырыла. 50+50 дигән программа бар. Ул өлкән яшьтәгеләр өчен. Биредә зәркәнчелек буенча укыталар. Шулай ук 100 программасы бар. Ул институт бетереп эшсез калган кешеләр өчен. Безнең остаханәләрдә инде балаларыбыз шушы зур техник
көчөгө ие болгон оборудованиялар белән шөгыльләнәләр. Деген бик кирәкле һөнәрләр. Чөнки әле безнең Татарстан Республикасының һөнәрчелеген үстерергә кирәк. Һәм үзебезнең әйтеп бетергесез шушы камиллеккә күтәрергә кирәк балаларны. Менә шул яктан бик тырышып эшли. Үзебезнең мөгаллимәләребез дә, укытучыларыбыз, остазларыбыз да һәр вакыт, һәр даим үзләренең белемнәрен камилләштереп торалар. Казан шәһәре сәнгать һөнәрчелек техникумында укучыларны чын оста итеп әзерлиләр. Алар үзләре дә практик дәресләрне аеруча көтеп алалар. Чөнки укучылар биредә үзләрен чын профессионал буларак хис итә алалар. Ә моның өчен инде биредә бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Еш армиячылар Татарстан бүлеге 1000нән артык бал җыеп Россиядә иң яхшысы булып танылды. Бу хакта хәрби патриотик хәрәкәтнең чираттан тыш утырылышында билгеле булды. Бүгенге республикада 28,000 яшь армияче һәм 1000гә якын отряд исәпләнә. Хәрәкәттә катнашучылар күрсәткече буенча Татарстан Россия төбәкләре арасында 21нче урында тора. Әмма балалар белән эшләү һәм аларны тәрбияләү сыйфаты буенча республика алдынгылар рәтендә. Юнармия хәрби җырлар җырлап маршатлау гына түгел, һәр яшь армияче илнең туган төбәгенең тарихын, Россиянең географиясын белергә тиеш. Хәрәкәт вәкилләре төрле иҗтимагый чараларда, бәйгеләрдә һәм фәнни олимпиадаларда катнаша. Хәрби хәрәкәт ул әле волонтерлыкта, иҗатта, күп кенә башка юнәлешләрдә. Юнармия баланы һәр яклап тәрбияли дисәң дә артык булмас. Хәрәкәтнең асылы һәм өстенлекләре турында хәбәрчебез Надия Кадимова сөйләп үтә. Балаларны намус, туган илен, милләтен яраткан, олыларны хөрмәтләгән, илебезнең якты киләчәге өчен җан атырлык итеп ничек тәрбияләргә соң? Бу сорауга җавапны Юнармия хәрби патриотик балалар һәм яшүсмерләр иҗтимагый хәрәкәтенең укытучылары тәгаен беләдер. Хәрәкәтнең утырышлары һәр вакыт Россия һәм Татарстан әлемнәре кертүдән башлана. Туган ягы, ватаны өчен барысына да әзер булу, тугрылык. Булар барысы да Юнармия хәрби патриотик эшчеләренең һәм җитәкчеләрен яхшы тасвирлый торган сыйфатлар. Бу көннәрдә бөтен Россия хәрби патриотик балалар һәм яшүсмерләр иҗтимагый хәрәкәтенең 6нчы региональ бүлеге җыелышы булып узды. Аның эшчәнлегендә Татарстан Республикасы буенча баш федераль инспектор Виктор Демидов катнашты. Бу елга кадәр җыелышлар берничә көн барган, ләкин пандемия үзенең төзәтмәләрен кертә. 2016 елда барлыкка килгән Юнармиянең төп максаты яшьләргә патриотик тәрбия бирү, егетләрне хәрби көчләрдә хезмәт итүгә әзерләү, традицияләрне саклау һәм арттыру. Все отряды имеют свои почетные имена. И в каждом отряде имеется почетный юнармеец. Барлык отрядларның да мактаулы исемнәре бар. Һәр отрядта комсомолецларның герой-пионерлары һәм геройлары арасыннан мактаулы яшь армеец бар. Бу яшь армеячеләрне һәм балаларны мәктәптә тәрбияләү өчен бик яхшы юнәлеш. Ай сайын Россиядә яшь армияче значогын 10 меңгә якын егет һәм кыз кия. Бүген Татарстанда 28 меңнән артык яшь армияче, республиканың 1000нән артык мәктәбендә Юнармия отрядлары бар. Балалар Юнармия хәрәкәтендә нәрсә белән шөгыльләнәсең? Яшь армиячылар төрле ярышларда катнашалар, хәрби дан урыннарына походка баралар һәм парадларда катнашалар. Егет кызларны коралдан ату, беренче медицина ярдәме күрсәтү, җирдә һәм картада ориентлашырга өйрәтәләр. Үз ватанының лаеклы улы яки кызы булырлык шәхес тәрбияләүне муниципаль районнарның Юнармия штаб җитәкчеләре төп максат итеп куйганнар. Шуңа да Татарстан Республикасы Юнармия төбәк хәрби патриотик хәрәкәте бөтен Россия смотр конкурсында 2020 ел нәтиҗәләре буенча 85 субъект арасыннан 1000нән артык бал җыеп Россия Федерациясендә иң яхшы дип танылды. Первое место. Я помню, в прошлом году Без беренче урынга алай түгел авыр бардык. Чөнки без 2018 елда икенче урынны алдык. 19 елда дөрес 3нче урынны алдык. Тик быел беренче урын. Узган ел үзем дә хәтерлим. Министр шаярып, нәрсә шулай? Беренче урында булырга тиеш диде. Ярар, мин әйттем, без бөтен пьедесталны яуларга телибез. Слет күтәренке нотада тамамланды.
Юнармия хәрби патриотик балалар яш үсмерләр иҗтимагый хәрәкәтенең штаб начальникларына һәм җирле бүлекчәләре җитәкчесенә үз эшенә профессионал, җаваплы һәм намуслы мөнәсәбәт өчен Россия Федерациясе президентының Идел буе федераль округында тулы вәкаләтле вәкиленең рәхмәт хатлары тапшырылды. Time танылган Америка журналы ел баласы дип аталган яңа категория булдырды. Әлеге номинациядә 15 яшьлек кыз җиңеп чыкты. Ни өчен абруйлы журнал нәкъ әлеге баланы сайлап алган? Һәм яңа елны ничек каршы ала башлаганнар? Булар хакында кызыклы тәнәфес рубрикасында Нияз Рахман. Исәнмесез, борынга яңа ел исе керә башладымы инде? Шыршы бизәү бәйрәмгә әзерлек, нәтиҗәләр чыгара торган вакыт җитә бит. Безнең кызыклы тәнәфес сәхифәсе дә ел дәвамында интернетта булган иң кызыклы яңалыкларны җиткерергә тырышты. Бүген дә иң актуальләре нәкъ менә сезнең карамакка. Танылган Time журналы үз тарихында беренче тапкыр ел баласы номинациясе булдыра. Әлеге исемгә АКШның Колорадо штатыннан булган 15 яшьлек Катанжали Рао лаек була. Әлеге кыз үзенең тикшерүләре белән шакка тора. Интернетта кутыртуны ачыклаучы махсус программаны ясый ул. Шулай ук суда тиз арада паразитлар барлыгын ачыклау өстендә дә эш алып бара икән. Менә шундый акыллы кыз, менә бит тарихка беренче булып 5000 бала арасында шундый исемгә лаек булу үзе бер җиңү. Ах, это прелестно, прелестно! Яңа ел алды ул бит чын могҗизалар вакытыда. Шундый хәлләрнең берсе Бөек Британияда була. Шунда ки 7 яшьлек Даниэль Янны үзенең 4 аяклы дустын югалта. Баска кушаматлы этнең кире кайтуын сорап ул Кыш бабайга хат яза. Эт исә бу елның июнь аенда ук юкка чыккан була. Малай атналар буе елый тик дустыгына кайтмый. Әтен исә этнең фотоларын урамнарга ябыштыра, социаль шелтәрләргә урнаштыра. Тик нәтиҗәсе генә булмый. Кыш бабайга хат язу белән Даниэльнең гаиләсенә бер билгесез кеше шалтырата һәм этне табуы турында хәбәр итә. Шулай итеп Баска кабаттан өенә кайта. Менә сиңа чын могҗиза бу. Не бойся, Айк. Я тебя никому в обиду не дам. Ты самая лучшая в мире собака. Әмінә сәйір исем балаға яңа ел бүләге булмас шул. Пенза өлкәсендә яшәүче Дмитрий Бончуков улына маркетинг дип исем куша. Имеш бу аңа тормышында барлык ишекләрне ачарга булышлык итәргә тиеш дип саный әти кеше. Маркетинг Дмитриевичка бу чынлыкта ни дәрәҗәдә булышыр, моны вакыт кына күрсәтер. Тик күңелгә бер сорау тыңгылык бирмәй. Ни өчен әти кеше башта үз исемен алыштырмаган икән? Мәсәлән, экономикага Маркетинг Экономович яхшырак яңгырый түгелме? Родился у вас мальчик 12 ноября, ребеночек первый. Пишите имя, как назвали малыша в него свободном месте. Мы решили ребенка назвать Маркетинг. Вот такого. Чебурашка һәм крокодил Гена шулай ук яңа елга әзерләнә. Кыска метражлы мультфильм Чебурашка бәйрәмнең сере дип атала. Геройларда исә Анжелика Варум һәм Леонид Ермольник яңгыратачак. Җырында Ермольник үз язган. Без геройларны бөтенләй күрмичә яңгыратабыз. Бу гадәти булмаган күренеш, чөнки чит ил фильмнары һәм аниме башка төрле языла диялар. Чебурашка һәм крокодил Гена турында яңа ел сериясе җылы һәм ихлас дуслык, ничек итеп бу мөнәсәбәтләрнең чын могҗизага ия булганлыгының ачык мисалы ди мультфильм авторлары. Демәк, көтәбез. Значит, она вернется, Гена. Конечно, Чебурашка. А теперь пойдем домой. Сезнең бәйрәмнәрегез дә бернинди каршылыкларга карамастан матур һәм күңелле үтсен. Сәламәт булыгыз һәм сау булыгыз. Мәгариф дөньяны үзгәртергә сәләтле иң көчле корал дип әйтеп калдырган Көньяк Африка Республикасының 8-нче президенты, тынычлык буенча Нобель премиясе лауреаты Нельсон Мандела. Елны зур һәм кечкенә, уртак һәм шәхси казанышлар белән төгәллибез. Иң мөһиме, туктап калмаска. Нәкъ шул чакта гына без зур уңышларга ирешә алачакбыз. Исән-имин булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.